Рус Шуган авыл җирлеге җыены бик тыныч үтте. Халыктан бер генә сорауда кермәде. Алай гына да түгел. Шуганлылар җирлек башлыгының, район башлыгының һәр сүзен җүпләп, алкышларга күмде. Халык җирлектә башкарылган эшләрдән канәгать димәк. Нанимали рабочего для скостровы, трактора нанимали для обкашивания улиц. Также выполняли зимнее содержание дорог, уличное освещение. А на будущий год хотелось бы, конечно, собрать 100% самообложение и на эти средства купить трактор. Соңгы елларда җирлектә уңай якка үзгәрешләр күп. Юлларны төзекләндерү, су белән тәэмин итү кебек мәсьәләләр үзара салым хисабына башкарыла. Быел 2 авылны тоташтыручы күпер ясадылар. Шуганлылар үзләре дә актив, традицияларны саклыйлар, район күләмендә яңгыраш табардай чаралар үткәрәләр. Сохраняя традиции русские, мы проводим праздники русские. Рождество, Пасха, Крещение. В нашем клубе работает ансамбль «Черемушки». Тоже 10 лет ему будет в этом году, юбилейный год. Надеюсь, что-нибудь придумаем интересное. Узган ел Рус Шуган мәктәбе 140 еллык юбилейын билгеләп үтте. Мәктәп Бөек Ватан сугышы герое Петр Днепров исемен йөртә. Герой исеменә волейбол һәм ату ярышлары үткәрелә. Укуда да сынатмыйлар, фән бәйгеләрендә дә 15 призлы урын алганнар. Мәктәптә быел менә ремонт эшләре дә булачак. Нидә столовыйда инде 2 миллионга якын акча бүленгән, анда мебель дә алыштырылачак, анда оборудование дә алыштырылачак, анда ремонт та ясалачак. Бездә бер генә укытучы да читтән килгән укытучы юк. Алар барысы да мәктәпнең үзенең укытучылары, совместительләр бездә юк. Боланлы авыл җирлеге җыенында халык район башлыгына 2 мәсьәлә белән мөрәҗәгать итте. 2 мәсьәләдә мәктәпкә кагылышлы иде. Беренчесе бушап калган Шуганка мәктәбе бинасын ремонтлауга кагыла. Икенче сорау Боланлы мәктәбенең киләчәге турында. Мәктәп ябылмасмы? Мәктәпнең киләчәге балалар санына бәйле. 9 еллык булса да балалар саны аз. Балалар бакчасына нибары 4 бала йөри. Мәктәптә безнең бүгенге көндә 19 бала белем ала, 10 укытучы белем бирәләр аңа. Лицатта инде 4 хезмәткәребез бар. Районда без бүгенге көндә 7 призлы урын алдык һәм 4 победителебез бар олимпиададан. Җирлек зур булмаса да күләмле эшләр башкарыла. Башка җирлекләрдә күрелмәгән чаралар үткәрелә. Якташлар очрашуы, аеручара, төрле кичәләр. Күпчелеген өлкән буын тәшкил иткән авыл актив тормыш алып бара. Күп эшне бердән булып өмә белән башкаралар. Әлеге эшләрдә шушы җирлек депутаты шәхси эшмәкәр Алгиз Курбановның ярдәме зур. Депутат буларак инде мин Шуганка җирлегендә сайландым, мине авыл халкы сайлап куйды, билгеләде. Бу җирлектә инде без бик күп агачлар утырттык. Бу инде кыйбатлы агачлар. Манчжурский чикләве, каштан агачы, пирамидальный тополь, парк форматында эшләдек. Инде шул паркның уртасына Аллаһка бирсә, инде мәчет төзелеше буенча менә проектларны эшләттек. Калган эшләрне Аллаһ бирсә ниятләп торабыз. Әкренне эшмәкәрләребез, төрле авыл халкы бу мәчет төзелешенә үзләренең өлешләрен кертәләр. Җыенда Альберт Хуҗин җирлек башлыгына ел хәйриячесе дипломын тапшырды. Әлеге зур бүләк Боланлы авыл җирлегендә яшәүчеләрне тагын да зуррак эшләргә рухландырсын иде. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.